Мин Әминә, Әмейдиләрем. Бүген без бик кызыклы уен уйнайбыз. Аның исеме Аңла Шаян. Хәзер Диләрә наушниклар кия, ә мин аңа сүзләр аңлатам. Бунда көн. Бу кайда? Һәм нишли? Беренче сүз үгез. Сыер. Үгез. Әйе. Бәрәңге утырта. Бәрәңге утырта. Бәрәңге. Бәрәңге. Әйе. Утырта. Бәрәңге утырта. Әйе. Шаян ТВда. Шаян ТВда. Шаян ТВ. ТВда. Әйе. Үгіз Шаян ТВда бәрәңге утырта. Әйе. Хәзер син Әминә. Так. Мәктәптә. Яза. Мәктәптә. Яза. Юк. Мәктәптә. Мәтрүшкә. Мәктәптә. Мәктәптә. Әйе. Аш. Ашый. Аш пешерә. Аш пешерә. Әйе. Бергә. Әтәш. Мәктәптә аш пешерә. Әйе. Диләрә, без булдырдык. Тиздән күрешербез. Пока-пока.